MTV. Сәлем дуслар, сәлем татар эстрадасын яратучылар. Эфирда музыкаль каймак хит парады һәм мин Айрат Ильясов. Бу атнаның популяр җырчыларын билгеләргә әзер булсагыз, башлыйк. Хит парадны Башкортстан җырчылары Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар ачып җибәрер. Галиевлар инде хәзер Татарстанда еш кунаклар. Радио-телевизион хит парадларда җырлыйлар, клиплар төшерәләр, безнең якларда гастрольләрдә йөриләр. Бу атнада Галиевлар 15нче урында. Каршы алыгыз. Башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә. Ә сине соң нурлар иркәлиме, инде кояш синең күгеңдә. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурлары. Диджей Радик Ярулин белән Айрат Сафин да парлашып җырлауларын дәвам итәләр. Туй тематикасына багышланган ике йөрәк дип исемләнгән җырлары белән алар Казан, Мәскәү танцполларын кыздыра. Ә 8 апрельдә бу ике егет Казанда сольный концертларын тәкъдим итәчәк. Үзләренә уңышлар телик тә хит парадның 14нче урынын тапшырыйк. Кадерле балам, барынай. Тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсек тышка чык. Бар яхшы балам, бар.
бара, бүгін бізде гірлеп туй бара. Матур үстелер кырылған, дос туғандар жиыла. Бір-біріне сірлі көзлері, нұрдай балқы yüzлері, көңіллерін жилікіні дірі, әші сөзлері. Өстеймесін пары мәңгі бірге бұлсынlar. Екі yürek, iki yar, ikisi de karşıklar. Derdler birip baldak giyip kanatlanıp uçtular. İki yürek, iki yar, ikisi de karşıklar. Derdler birip baldak giyip kanatlanıp uçtular. Сөзімға барайын. Шыққан едім бір чибіркі сіздерге. Мәхәббәтнең шәшәк атуы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалана, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әши сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гаршыклар. Дәртләр биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гаршыклар. Дәртләр биреп балдар киеп канатланып очтылар. Дуслар туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар. Шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Bilmesin pare мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Дәртләр биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Дәртләр биреп балдар киеп канатланып очтылар. Узган атна белән чагыштырганда +1 урын өскә күтәрелгән Айгөл Рахимова бу атнада 13-нче. Айгөл холкы буенча хит-парадның соңгы урыннарын алырга бердә яратмый. Кечкенәдән төрле вокал бәйгеләрендә, халыкара фестивальләрдә беренчелекне яулап ияләшкән кыз гел лидерлыкка омтыла. Һәм дөрес эшли дә, омтылган кеше гел алга баручан була. Димәк, иртәме соңмы Рахимова хит-парадның беренче эшлегенә дә менеп җитәр әле. Әлегә ул 13-нче. Suyu bilen alıp kilidin köngülge yazılar. Kol yüreğimde sana orunu var. Kol benim yanımda. Süy meni dağında. Min baqitli bu dünyada.
Бүтін жыршылар сольный концертларын қойырға ашығып тұрған заманада бір Илдар Ахметов қына битараф. Ол әкірен генә жырлар яздыра, аннары жиылма концертларына шығыш ясый һәм булганына қанағат. Бу араларда Илдар Айдар Минхажев сүзләре, Айдар Тимирбаев киенә иҗат ителгән "Саташуларым мәллә" дип исемләнгән өр-яңа жыр яздырып йөри. Кыскасы, мәхәббәт темасыннан читкә тайпылмый алга атлый ул. Хит парадта да Илдар синең өчен барысына да әзермен дип хисләнүен дәвам итә. Йөрәгемне сиңа бүләк итәм, син дигәндә әзер барысына, алларыңа басып күзеңә кара, яратам дип әйтәм каршыңда, барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә, мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә, синең өчен назлар ташый җанда, менеп китәм биек үрләргә, гомер буе сине яратырга, сүз бирәмен шашып сөяргә, барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә, мәхәббәттән бәхет ташып торсын. Хит парадның беренче унлыгына әздән генә эләкми калган җырчы ул Иркә. Бу атнада эләкмәсә дә киләсе атнага эләгер. Иркә үзе хит парадларны игътибар белән күзәтеп бара икән. Үзе турында ни сөйлиләр, нинди җырларын яңгыраталар, барын да белеп тора ул. Иркә турында нәрсә әйтим инде? Молодец, радиода да эшләп йөри, концертлардан да кайтып кергәне юк, хит парадтан да төшергә уйламый ул. Молодец. Әйткәннәр сайын әйтеп туя алмыйм, әйтәселәрем килә яңадан, әле дә ярый күңел күзләре бер-беребезне күрми калмаган, икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз, мондый бәхетләр бездә генәдер, икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз, мондый бәхетләр бездә генәдер, икебезгә бер икебезгә бер яна утыбыз, кайнары җитәр гомер буена, сине күргәнче мин әле бер дә яшәмәгәндә сыман тоела, икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз, мондый бәхетләр бездә генәдер, икебезгә бер
Birinchi unliqni Damir Zinnatullindan boshlab җибәрәбез. Damirli тыңлаучылар арасында кызлар күбрәк минемчә. Чөнки гадәттә бит ничек? Сәхнәдә җырлаучы егет шибәр, гәүдәле, сөйкемле булса, аның кызлар арасында популярлашып, танылып китү шанслары бермә-бер арта. Ә нәрсә җырлавы? Ансы инде икенче мәсьәлә. Дамир белән нәкъ шушы очрак. Ул нәрсә җырласа да, яшь кызларның күбесе аңа «О!» дип, нинди сөйкемле егет дип, нәрсә турында җырлаганын ишетмичә дә йөзенә тутырып карап утырачаклар. Үзенә карагыз, җырын тыңлагыз. 10нчы урында Дамир Зиннатуллин. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга. Эзләп табып сине меңнәр яныннан, ашык булыр идем бәлки тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән котлап, сезне егетләр солянкасына дәшәбез. Зөфәр Гайретдинов, Рөстәм Асаев, Артур Марат, Илдар Әхмәтов, Вадим Захаров, Салават Миниханов, Рамил Галимҗанов, Айфара, Рөстәм Закиров һәм башкалар. Бәйрәм концерты 3 март Филармония 297-43-77. 2018 елның 21 апреле Татар музыкаль телеканалы TNTV премиясы. 3-нче биеклек Пирамида. Билетлар kassir.ru сайтында. Мәскәү! Корчал! Татарча солянка! Чулпан Юсупова, Алсу Азат Фазлыевлар, Ландыш, Гүзәл Әхмәтова, Мөнир Рахмаев, Илмира Сулейманова, Рөстәм Закиров, Виталий Агапов, Филюс Кахиров һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 18 март Космос концертлар залы. Билетлар заманча.ру сайтында. Яз, кояш, рәхәт. Язгы солянкага рәхим итегез. Ландыш, Иркарина Рахматуллин, Динара Рафаил Латыповлар, Эльмира Нагимова, Чәчкә, Вадим Захаров, Алсу Абелханова, Рөстәм Лейла Галиевлар, Илсаф, Резидә Шәрәфиева, Идрис Газиев, Рөстәм Закиров, Азат Тимершәйх, Римма Ибраһимова, Бәширә Насирова һәм тагын бик күп танылган артистлар. Килегез. 17 март, Уникс, 297-43-77. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына кірүче Дивон Кредит акционерлык банкы. Популярлар арасында Ришат Фазлыәхмәтов та бар. Ришат бу айда русча бер җыр яздырып караган. Сәхнәдә башкарыр өчен түгел, ә бер махсус проект өчен генә. Ә гомумән алганда Ришат 3 тел белә. Белә дип инде татарча, русчаны белә, вот инглизчәне шамалый гына. Ләкин ул шушы инглиз телендә белгән 20-30 сүзе белән үзенә кирәкне сорап, фикерен әйтеп бирә ала. Әле бәлки киләчәктә шушы Чики Магнакис, Гамбургер, Good Morning сүзләрен кушып, бер җырда җырлап бирер. Әлегә татарчасын җырлап торсын әле. Ярада көлдерәдә, елатып та өлгерә. Әйләнә дөнья, әйләнә, безне дә әйләндерә. Әйләнә дөнья, әйләнә,
tapqına qalmasın Eğlenib berini tügül Eğlendirip salmasın Eğlenedin ya eğlene Tok tapqına qalmasın Eğlenib berini tügül Eğlendirip salmasın Eğlendiripleri salmasın Falğanına tözerlik Başkaylar iyiligende de Eller kalsın gülerlik Eğlenedin ya eğlene Tok tapqına qalmasın Eğlenib berini tügül Eğlendirip salmasın Eğlenedin ya eğlene Tok tapqına qalmasın Eğlenib berini tügül Eğlendirip salmasın Muzikal Qaymaq hit paradının 8-ci pozitsiyasında Şəşkə. Şəşkə şunun qədər hisli, şunun qədər xiyallı. Ol əli konsertlar ötkəndən sonra səhnədə özünün nişigirək şığış yasavı haqqında uzun-uzaq uylap yürü ikən. Nişik şığış yasağının, xalq nişik qabul etkənin haman analizli ikən jırşı qız. Türlü konsertlarda çürülgən foto surətlərini Instagram sosial şilterlərinə urnaştırığında haman da davam etəu. Mənə şunda hişən, nişkə көңілді Şəşkə hit paradının 8-ci orununda. Yeni xatını qoluma alam Xatirələrinin otunda yanam Hər bir sözündə ötkən avazı Üzülgən xisnin suğunğan nazı Seni kütmün, canımda yırtmın Suyu ürəgin көңілге kürtmeyim Nigesin bina xatlar yazasın Qabat yanartıp yürek yarasın Suyam seni deyip ettiler kimler Kökten soldular sen birgen güller Appak qarlarını quyaş qaralttı Üzlerimizni sular tarattı Yazlar yalvardı, jeyler yılattı Küzgü yağmurlar yılap yuvattı Sözlerin matur, hislerin yalğan Kökme көңілде eytilmi qalğan Nigesin bina xatlar yazasın Qabat yanartıp yürek yarasın Suyam seni deyip eyttiler kimler Kökten soldular sen birgen güller Ay canım deyip jırlauшы yigitке şirat. İxtibar etseniz Tatar estradası canım sözün bek yarata. Nişeme jırda ışırı bu söz. Zamanında Gimayev bilen Beyramov Janıqayım, Janaşım deyip jırladı. Rafael Hamdina Latipovlar da canım deyip üzgelendi. Mine indi hazır yaş başkarışı Ramil Aymedinov da canım deyip hislene. Bu atnada Ramil hit paradının 7-ci orununda. Indi köpten ilgədir Uylarından çıkmışsın Ayda gündüz yuğalıp Tünərin bakısın Var yıldızlar günləşə Senin madurluğuna Dorlarına uğrılsan Kaşasın balığa Digelisin bilmeysendir Beni ağaçlardan tügelden Bara bir yola bağlarım yüreğim Birge! Ay canım köklerde Tıngı köklerde Ay canım üzüme Bu sin üzüme
Жақсы алқышлар! Ой нурлары сихірлі, санаусыз сірлері. Yetmesine illeksem, hoy kıtılı ikili. Kütem senin yezmende, yüreğim sebep dibe. Şıgaya balıklardan nur sibe bar jirgede. Şiteceklerden jirgemde, meder berbel kuklerge. Var bir üzümne keytim kütküre kular. Ay canım küklerde, tıngı küklerde. Ay canım üzüme bu sin üzüme. 6-нчы урын хуҗасы Эльмира Нагыймова. Эльмира быелның көзен, кышын да пассиврак үткәрде. Сәхнәләрдә дә еш күренмәде, радиода, телевизорда да бик сирәк яңгырады. Буларның барысы да аның икенче тапкыр әни булуы белән бәйле. Тик соңгы арада җырчы кыз кабаттан үз позицияларына әйләнеп кайта башлады. Эльмира татарча солянка концертларында катнаша, әле күптән түгел генә булып узган балалы солянка концертында да ул җырчы ире Руслан Кираметдинов уллары Камил белән чыгыш ясады. Молодец, Эльмира, шулай дәвам ит. Бала шағым йыллар ағымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый. Әтекәем синең бәләкәй кызың. Син үзеңдә сабый күңелле бит, чәчләреңә шоллар керсә дә. Балам диеп татлы күчтән әшең, йөртәсеңме һаман көсәңдә. Бала чагым йыллар агымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый. Әтекәем синең бәләкәй кызың. Хит парадның беренче бишлеген Ленар яшен башлап җибәрер. Үзе көйләр язып, үзе шигырьләр чыгарып, үзе үз җырларын җырлап ятучы егет бер ара югалып торды. Менә каршы алыгыз, ул яңа күзләр яна җыры белән кабаттан популярлар исемлегенә әйләнеп кайтты. Аның әйләнеп кайтуын бигрәк тә яшь кызлар көткәндер инде. Шатланыгыз, алкышлагыз, яшен 5-нче. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул китерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакла сабыеңны бәхет икәнлегеңне. Аның күзләре яна, аның күзләре яна, аның күзләре яна. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакла сабыеңны бәхет икәнлегеңне. Ул сине төннәр үләп ята, инде сагынган һәм йокысы кача, үләп ярата, сине көндә шаша, бүләйтен канатлар шулар белән эчә. Арагызда булыр давыллар һәм әлбәттә җилләр, бергә булсагыз гына мәхәббәтегез җиңәр. Булыр авыр сүзләр, аларның күбесе ялган. Ышаныгыз бер-берегезгә генә язмыш йөрәк, сайламаган. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул китерибездай синең җылы
Чират Ризат һәм Зинира Рамазановларга бу җырлы парның яңа җыр яздырырга да, клип төшерергә дә вакытлары юк. Чөнки алар көн-төн юлда. Гастроль турлары май айына кадәр дәвам итәчәк. Татарстан, Башкортстан, Башкортстан, Татарстан. Бу ике республиканың шәһәр районнарын иңли буйлый алар. Сүз уңайыннан әлеге пар 21 апрельдә узачак Татар музыкаль телеканалы TMTV 2018 премиясе номинантларының берсе. Грандиоз тамаша Пирамида концертлар залында 3-нче биеклек исеме астында узачак. Үзегезне татар җыр дөньясының 3-нче биеклегендә хис итәсегез килсә, көтелгән тантанага рәхим итегез. Ә хәзер үзләренә хит-парадның 4-нче урынын тапшырыйк. Иркәли чәчләремне җилмәләсин микән? Уян бәгърем, уян диеп, эндәшүшем син иртән. Безнең иртә без башлана, тәмле шәй һәм кыймактан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпитә үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпитә үпкәннән. Шәүләшеп шәйләр шу, шайрышу көлешу. Рәхәт безгә синең белән, бар шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең. Вакыт бер шулларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпитә үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпитә үпкәннән. Бәгърем дисең, җаным дисең, көндә бер матур исем. Сине сөеп һәм яратып, һич туеп булмый дисең. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк. Әмнә Ландыш Нихмаҗанова исемле җырчыбыз киресенчә гастрольләрдән туктап торып ял итә. Хәтерләсәгез, алар җырчы Мөнир Рахмаев белән икесе сентябрьдән алып декабрь айларына кадәр арып, талып эшләделәр. Көндә кайсыдыр шәһәрдә концерт куйдылар. Ә хәзер тайм-аут. Менә берникадәр көч җыеп алсыннар да, кабаттан җыенып чыгып китерләр әле. Көтегез. Ә хәзер сүз Ландышка. Кояш чыкмый, икән төрле якта. Чыга бары, ул бер як тарафка. Югарынытмый, икән йөрәгеңне. Чынлап торып, әгәр ул яратса. Онытылыр, әле диясеңме. Онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны. Оныталмый, икән шул йөрәк. Онытылыр, әле диясеңме.
Эльмира Сулейманова нишләп ята дисәгез, җырлый ул Рамил Галимҗанов белән концертлар куя. Тик хәзер алар янында тагын бер җырчы өстәлгән. Илшат Сафин. Хәтерлисезме? Агыйделнең буйлары җыры белән танылып киткән иде бу егет. Тагын бер бала алдым әле группага дип елмая Сулейманова үзе. Елмаеп хит-парадның 2нче урынында җырлавын дәвам итә. Төрелеге баланы кисме ярамас балам, язмышыңа кагылмасын баланашысы балам, балакайым баланашы ашама бүргезіп, ашы баламның дәмнәре гомергә калыр сеңеп, балакайым баланашы ашама бүргезіп, ашы баламның дәмнәре гомергә калыр сеңеп. Uzaklamaz karlar yağar, jayatır şıbalanın, yazmış yolu yaktı bulasın. Ey Hudayım balamının, balakayım balanaşı, aşama bir gezip, aşı balanın demleri ömürge kalır sengep. Һәм ниһаят, беренче урын. Бу атнаның лидеры Рамил Галимҗанов. Рамил хит-парадта да Илмирдан ерак китмәгән. Бер-бер артлы гына урнашкан алар биредә. Ләкин аларны бары тик җыр гына берләштерә. Бер үк башкасын уйлый күрмәгез. Галимҗанов өйләнгән, менә дигән хатыны бар, ул үстерәләр. Рамилнең шәхси тормышыннан җырына әйләнеп кайтыйк. Түзмичә булмый җыры беренче урында. Ялгышлар була, юллар гел бормай, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елый йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Ерак аралар, һәрбер яралар, төзәлмәс бит яшәргелалар. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныгырак әле яшимен. Дуслар, сез татар шоу-бизнесы яңалыклары белән танышып, атнаның иң популяр җырларын, җырчыларын берләштереп торучы музыкаль каймак хит-парадын карадыгыз. Сезнең белән мин Айрат Ильясов идем. Сау булыгыз.